Эш көне тамамлангач, кичке намаздан соң ойнарга да була. Мини-футбол буенча турнирга Татарстанның көньяк-көнчыгыш командалары җыелган. Барысы да үз алдына җиңү максаты куйган. Уен Бөгелмә шәһәре мөхтәсибәте призына уза. Бу безнең беренче турнир на кубок призы мөхтәсибаты города Бөгелмә дип атала. Һәм инде бүгенге көндә без беренче тапкыр бу турнирны башлыйбыз, иншаллах. Әлегә Юго-Восток буенча киләчәктә бәлки ул географиясы зурайыр. Шәһәрләрдән безнең Лениногорск, Баулы, Урусу, Карабаш бистәсе һәм Бөгелмә. Уенны Урусу, Лениногорск һәм Бөгелмәнең ике командасы ачты. Турнир мини-футбол уенының гамәлдәге кагыйдәләре буенча уза. Счетны бөгелмәлеләр ачып җибәрде. Сегодняшняя игра значит как нечто больше, чем футбол. Это сближение между братьями. Считаю, что такие матчи должны присутствовать всегда. И спасибо большое Рамиль Хазрату, что он проводит для нас. Турнир нәтиҗәләре буенча беренче урын Лениногорск шәһәре мөхтәсибәте командасында, икенче урын Бөгелмәлеләрдә, өченче урынга Баулы районы мөхтәсибәте лаек булды. Турнир җиңүчеләрен кыйммәтле призлар һәм истәлекле бүләкләр белән бүләкләделәр. Чара кичке бәйрәм ашы белән тәмамланды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.